чыннан да бик сөенечле вакыйга булды бу безнең. Узган елны 2016 елның август айында хөрмәтле президентыбыз Рөстәм Нургалиевич Миннеханов килгән вакытта без үзебезнең музеебызны ишекләрен киң итеп ачтык. Һәм ул әлбәттә безнең шәһәрдәшләребезгә, райондашларыбызга һәм килгән кунакларга үзенең йөзен күрсәтә, үзенең хезмәтен күрсәтә. Безнең музеебызның экспозиция заллары күренгәнчә бик матур итеп эшләнгән, бай тарихлы, Азнакай төбәге бит ул бик бай тарихлы төбәк. Үзенең тарихын да яктырта. Монда аның үзенең хезмәтчәннәрен дә, эш батырларын да, кыр батырларын да күрергә мөмкин. Нефтьчеләребез белән дә танышырга мөмкин. Шулай ук Азнакаебыз бик талантлы як, аның үзенең талантлары да биредә ачыла. Безнең музеебызга әлбәттә өлкән кешеләр бик теләп йөриләр. Урта буын һәм шулай ук кече яшьтәге мәктәп балалары, хәтта балалар бакчасыннан да бик теләп киләләр. Әлбәттә без үзебезнең эшебезне әйтер идек, экскурсиялар да үткәрәбез эшебездә. Теләүчеләргә экскурсиялар безнең татар һәм рус телләрендә алып барыла. Өлкән кешеләргә дә, мәктәп укучыларына да, балалар бакчаларында тәрбияләнүчеләргә дә. Шулай ук безнең инде төрле чаралар, мероприятиялар үткәрелә. Бу безнең чараларыбыз календарный даталар буенча да була. Һәм инде без инде монда үзебезнең төбәгебезгә кагылышлы итеп тә үткәрергә без тырышабыз. Чөнки безнең бит инде үзебезнең кул эшләре осталары да булган, мөнәҗәтләр, бәйетләр язучыларыбыз да бар. Шулай ук безнең геройларыбыз да бар, безнең лауреатларыбыз да бар. Гомумән безнең Азнакай халкы әйткәнемчә менә ул безнең үзенең тарихы белән дә һәм үзенең кешеләре белән дә, хезмәте белән дә бик данлыклы. Бу мероприятиялар үткәргән вакытта безнең инде алдан әлбәттә план билгеләнә һәм шушы план буенча без инде ай сайын дип әйтик инде берничә мероприятие, кичәләр тәкъдим итәбез. Ул безнең очрашулар, ул безнең була әдәбият, сәнгатькә багышланган, патриотик темага, яшьләрне тәрбияләүгә багышланган була. Шулай ук без инде менә төрле буын вәкилләрен бергә очраштырабыз. 3 буын вәкилләре дип әйтик, өлкән буын, урта буын һәм кече яшьтәге балалар.